Ләззә, рәхимет, тапшыруыбызны башлыйк. Үз изоляция режимы үзгәрсә дә, битлек һәм перчатка турында истән чыгармыйбыз, таҗлы вирус белән яшәргә өйрәнәбез, вакыт бар нәрсәгә дәва. Бу юлы да шулай булыр дип ышанасы килә. Саулармысыз? Әссәламу алейкум, хөрмәтлеләрбез. Иң мөһиме, җиңел сулап куеп, бөтен кагыйдәләрне боза башлап, ситуацияны катлауландырмаска. Ә монысы инде безнең үзебездән тора. Безнең бабайлар авылыбызга нигез салган вакытта менә шушы матур табигатьле урын сайлаганнар. Балык Бистәсе районының югары Тегермәнлек авылындагы Былбыл чишмәсе тарихы белән танышырбыз. Biz sizin белән бүген бик тәмле һәм тиз әзерләнә торган ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә катлы камыр кирәк булыр, ит тарткыш аша чыккан ит, йомырка, яшел тәмләткечләр, укроп белән петрушка алдым инде, тоз һәм борыш. Тузганак болын чәчәге генә түгел, шифалы үсемлек. Аның файдалы үзенчәлекләре турында хәбәрчебез сөйләр. Тапшыруыбыз әле дә үз изоляция режимында, ягъни кунаклар белән аралашу бары телефон, интернет аша башкарыла. Даими сәхифәләребезне дә күрерсез. Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шаймуллина, җиңү көндәлегендә Динара Хәбибуллина. Үз изоляциядә күпләр авылларына кайтып китте. Хәзер яңгыраячак җыр да авыл турында булыр. Аны Зәйнәп Фәрхетдинова башкарыр. Арьяк, От чишмәсе, Каюм бабай, Галәүләр, Былбыл, Шушу, Балык Бистәсе районы югары Тегермәнлек авылы шишмәләргә бай икән. Авылда тагын бик матур изге шишмә бар. Ул Зариф бабай шишмәсе. Һәр ел сайын шул шишмә янында изгеләр ашы үткәрелә, тәмле ашлар әзерләнә, табыннар корып, намазлар укыла. Изгеләр ашына еракта яшәүче авылдашлар да сөенеп, шатланып кайталар. Изгеләр вафат булган әти-әниләре туганнарының рухларына дога кылып китәләр. Борынгы бабаларыбыз әйтүенчә, шишмәләр булган җирдә тереклек, яшәеш бар. Безнең бабайлар авылыбызга нигез салган вакытта менә шушы матур табигатьле урын сайлаганнар. Беренчедән, бу тирә-як калын урманнар белән әйләндереп алынган булса, ул бик күп шишмәләргә бай урын. Безнең авылыбыз территориясендә генә, авыл эчендә генә 9 шишмәбез бар. Әйтерсеңле бу җыр нәкъ Былбыл чишмәсенә атап чыгарылган. Ул югары Тегермәнлек авылының читендә урнашкан һәм аның тарихы Былбыл Хәбир дигән шәхес исеме белән бәйле. Элек бит безнең авылларның болыннары, урманнар күп булгач, болыннары булган Кама буенда. Су күтәрелгәч кенә ул болыннар беткән инде. Менә шул болыннарга барган вакытта, анда инде халык барган җыелып, күмәкләшеп, аларында атналар буеп, шәнәзерләп, кунып төнеп ятканнар. Менә шул анда күбрәк булган яшь иркенчәк булган. Элек бит хәзерге кебек магнитофоннар, ниләр булмаган, кемнең гармоны булган. Менә берсе булган шундый оста сайраучы, сызгыручы. Ул Былбыл кебек, сандугач кебек сайрый торган булган. Моның кушаматы да Былбыл Хәбир исемле булган. Менә шул кешегә инде атап кушканнар Былбыл Хәбир, Былбыл Хәбир. Менә шул Былбыл Хәбир инде шушы чишмәне чистарткан, өскөрмә куйган, аны атап йөрткәннәр Былбыл Хәбир чишмәсе дип. Анасын халык телендә укыган Былбыл чишмәсе булып, Былбыл Хәбир үзе Городнар сугышы чорында Урал елгасы ягында Чабаев дивизиясендә сугышкан. Менә шунда ул ятып калган үзе. Менә ул чистарткан чишмә бүген көндә чылтырап ага, мул сулы, авыл кешесенә карап тора. Шишмәгә шундый матур исем ябышып калган. Былбыл чишмәсеннән бер кайчан да халык өзелми. Эсседән сусаган юлчыларга да, туган якларын сагынудан сусап кайтучыларның җанына да шифа бирә ул. Безнең авылыбызда 9 шишмә бар, авыл эчендә генә. Һәм читтәрәк, авылдан читтәрәк 3-4 шишмә бар. Без буларны һәр вакыт чистартып торабыз. Безнең өмәләр була. Менә 1 май көнне безнең өмәләр ясыйбыз инде чистартып. Һәм безнең бер җирдә дә юктыр ул бәйрәм. Шишмә бәйрәме бу. Анда бик кызыклы иттереп уеннар уйныйбыз без, боткалар пешерәбез. Шундый традициягә килеп керде инде бу. Спонсорлар бик булыша инде. Авыл халкыбызда бик әйбәт. Жәлләмиләр вакытларында, кызганмыйлар.
Югары тегермәнлек каулы халкының үз шишмәләренә булган сакчыл, игътибарлы мөнәсәбәте күпләрне сокландырырлык һәм үрнәк булырлык. Біз әйтергә ияләшкән гәрәбә ташын греклар электр дип йөрткән. Хәзер киң кулланыштагы электр сүзе шуннан алынган. Кешеләр гәрәбәдән ясалган муенса, ефәк яки йон киемгә ышкылганда ышкын чыкканын күргәннәр. Бу таш тәнгә ышкылып йөргәндә дә электр кыры барлыкка килүе билгеле. Элек-электән хатын-кызлар гәрәбә муенса тагып йөреп, калкан сыман 5 авыруларын дәвалаганнар. Шуңа күрә гәрәбә муенсаның дәрәҗәсе бүген дә зур. Бүгенге көндә күп кенә хатын-кызлар табигый ташлардан ясалган бизәнү әйберләре кияргә ярата. Гәрәбә ташыннан ясалган эшләнмәләр исә матур да, сәламәтлеккә дә уңай нәтиҗә ясый. Борынгы заманнарда әлеге ташны кызларга бирә торган булганнар. Ул барлык тискәре начар энергияне үзенә җыя. Янтарная кислота – это одна из частей, да, из чего состоит янтарь. Она способствует тому, чтобы в организме... Әлеге таш элек-электән ышаныч, бәхет, сәламәтлек символы булып саналган. Аны иҗат кешеләренә бүләк иткәннәр. Авырлы хатын-кызлар күз тиюдән саклау өчен гәрәбәдән ясалган бизәнү әйберләре таккан. Ләкин әлеге серле ташны алганда да бик игътибарлы булу кирәк. Ялган ташларга тап булуыгыз бар. Чын ташларны ялганнан айыру өчен аны игътибар итеп карагыз. Ялган таш бер төсле генә була. Чын ташта исә ялкын сарыдан алып караңгы төсләргә кадәр күреп була. Ялган таш эчендә һава куыклары күп. Чын ташта исә алай ук түгел. Гәрәбә башка ташларга караганда җылы. Аны тотып карагыз. Ну, вот это тоже изделие под янтарь сделано, да, но обычно человек может воспринять это как янтарь. Мы также Чын ташны шулай ук тызлы суга салып карап та билгеләп була. Моның өчен суга 8-9 кашык тоз салырга кирәк. Гәрәбәне шунда төшерәбез. Күргәнегезчә, ул батмый, йөзеп йөри. Әмма ялган гәрәбә шунда ук савыт төбенә төшә. Чын гәрәбә ташы тиз электрлана. Аны берәр йон ефәк тукымага ышкып алуда җитә. Ул шунда ук кагаз кисәкләрен үзенә тарта башлый. Ялган таш исә киресенчә. Серле матур гәрәбә ташының төрләре байтак. Һәрбер кеше үзенә ошаганны, килешкәнне сайлый ала. Рамазан айына кергәндә һәрберебез булдыра алган кадәр яхшы якка үзгәрергә тырыша. Чөнки бу ай ашау ишүдән генә түгел, начар гадәтләрдән, яман сүзләрдән дә тыелырга куша. Рамазан айының фазиләтләре хакында Кул Шәриф мәчете имам хатибы Илфар Хәсәнов бәян итүен Хозур ТВ тәкъдим иткән сәхифәдә дәвам итәбез. Ләкин Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям үзе әйткән: ураза ул ризыктан, ишемлекләрдән генә тыелып тору түгел. Шулай башка бер хадисендә әйтә: кам мин саимин лайса лаху илля аль-җу' вал-аташ. Күпме кешенең уразасының ахырында фақат аның аш һәм сусап торуы гына калыр. Башка бер нинди нәрсәсе булмас ди. Ягъни кеше ураза тота бер ай буе, янәсе. Ләкин шушы кешенең ахырында, уразасының ахырында әҗере булмас ди. Савабы булмас тоткан уразасының, мәгәр аның уразасы нидән гыйбарәт булыр? Көндезен ризыклардан, ишемлекләрдән тыелып тору гына. Кайберәүләр шушы Рамазан шәриф айына дөрес булмаган ният белән дә киреп китәләр. Янәсе тукта башка вакытта мин ябыга алмыйм. Рамазанда уразада тотырмын, ябыгып та булмас микән дип шушы ниятне кылалар. Бу ният дөрес түгел. Рамазан шәриф айы ул ябыгу өчен безгә Аллаһ Раббыбыз тарафыннан бирелмәде. Һәм менә шулай беренче чираттан ябыгу ниятдә булучылар, ябыгырга теләүчеләр, менә алар гыйбәткә киреп китә. Кирәкмәгән сүз, кирәкмәгән амал һәм шушы эшләре, аның яраксыз эшләре шушы кешенең уразасының әҗерен юкка чыгара. Шуңа күрә Аллаһның Расулы безне кисәтте.
Бик күп кешенең уразасының ахырында аның аш һәм сусап торуы гына булыр, калыр. Башка бер нәрсәгә дә бу бәндә бер нинди әҗер савапка да шушы Рамазан шәриф аенда ураза тотса да телен тыймаган аркасында, кулларын гынахлы эшләрдән туктатмаганга күрәем аркасында, аның бер нинди әҗере, бер нинди савабы булмас дип безгә хәбәр кыла. Берәүләр әйтә, кем уйлап чыгарган инде ул уразаны? Менә бит башка дин вәкилләрендә шундый рахат, шундый әйбәт, нәрсәдер ярый, нәрсәдер ярамый. Бездә бигрәк катлаулы инде дип әйтәләр. Юк, кардәшләрем, бу Аллаһ Раббыбызның әмере. Аллаһ Раббул Изза кеше булдырылмаган нәрсәне аның җилкәләренә йөкләмәде. Кеше эшли дә ала, тырыша да ала, йортта төзи ала, уразасын да тота ала. Ләкин ул ураза яна без аны дөрес аңларга тиешле. Ураза ул ризыклардан, ишемлекләрдән дә тыелып тору, һәм шулай ук ураза ул телебезне гайбәттән, сүз таратудан, кирәкмәгән сүзләрне сөйләүдән тыю, һәм кулларыбызны да гынахлы эшләрдән тыюдыр. Менә шунда иксен бер тигез алып барганда гына Аллаһ Раббул Изза безне чистарта, паклый, арындыра. Гынахларыбыздан, хата кимчелекләребездән безне чистарта. Язмыш тәкъдирләребезне хәерле кыла. Теләкләребезгә ирештерә. Ләкин ураза тотып та телебезне тыя алмасак, кулларыбызны гынахлы эшләрдән тыя алмасак, ул безнең уразабызның әҗре бер тиенгә дә тормау ихтимал. Алла сакласын. Шулай булгачты, шушы айга ирешкәнбез икән, мөмкин кадәр тырышлык безгә күрсәтергә кирәк. Матур итеп шушы гыйбадәтебезне кимчелексез итеп Раббыбыз Аллаһы Тәгаләгә җиткерергә тырышырга кирәк. Рамазан ул дәрес ае чыннан да. Шушы айда без телебезне тыярга өйрәнәбез. Ачуыбызны басарга тырышабыз. Башка айларда кылган гынахларны шушы айларда кылмыйбыз, туктарга ничектер ымтылабыз. Сабырлыкка өйрәнәбез. Дәрес алабыз. Гараби имләне белмәүчеләр гараби имләне өйрәнеп, Коръән уку ниятенә, теләгенә ирешеп шушы максатка ымтылалар. Шушы айда күңелләребез нечкәрә. Безнең янәшәбездә тирә-юньдә булучылар, безнең ярдәмебезгә мохтаҗ булучыларның хәл-әхвалларын күрә башлыйбыз. Тамак тук булганда без бит ул нәрсәләрне, ризыкка мохтаҗ булган мискин бәндәләрне күрмибез. Ләкин без аларның хәлен шушы ачлык белән, сусау белән аңлагач күзләребез бик күп нәрсәгә ачыла, һәм шундый безнең ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә дучар булсак, үзебез дә сизмичә кулыбызны кесәгә тыгып, шунда булган акчаны чыгарып, безнең ярдәмебезгә мохтаҗ булучыга сузабыз, чөнки аның хәлен аңлый башладык. Ураза аңа сәбәпче булып тора, күңелләребезнең нечкәрүенә сәбәпче булып тора. Һәм шулай ук менә шушы Рамазанда инде без гынахлы сүзләрдән тыелырга, гынахлы гамәлләрдән туктарга өйрәнәбез, дәрес алабыз. Әгәр дә ниятебез безнең дөрес булган булса, ниятебез дөрес булган булса, без аны эшли алабыз. Ләкин әгәр дә берәү ураза тотып телен тыя алмаса, кулларын гынахлы эшләрдән тыя алмаса, аның тоткан уразасы безгә нәрсә күрсәтеп тора? Бер нинди файдасыз икәнлеген аңлата. Чөнки бу гыйбадәт шушы кешенең гынахлы гамәлләрдән тыелуына, ерагаюына сәбәпче булмады. Ни өчен? Чөнки шушы кеше ихлас күңеле белән бу гыйбадәткә бирелмәде. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, изге ай бара.
Менә шушы изге айга игътибарлы булсак иде. 18-19 сагать тоткан уразабызның әҗрен кирәкмәгән сүз гайбәт белән юкка чыгармасак иде. Тәүбә кылып, кирәкмәгән сүзләрне калдырып, мөмкин кадәр шушы айда күп зикрләр кылып, Коръән укып, үзебезнең кардәшләребез белән очрашканда кирәкле мәгънәле булган сүзләр сөйләп, аралашып, бер-беребезне хөрмәтләп, шушы айны гыйбадәттә үткәрсәк иде. Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә ирешсәк иде, һәм хаталанырга ярамый, ялгышырга ярамый. Ураза ул ризык белән эчемлектән генә тыелып тору түгел. Ураза шулай ук кирәкмәгән сүзләрдән, гынаһлы гамәлләрдән дә тыелудыр. Менә шуны үтәп, тәрбия кылып үзебезне дәрес алып, киләсе айларда да шушы Рамазан шәриф айларында алынган дәресләрдән файдаланып, үзебезнең тормышыбызны, яшәешебезне дөрес юнәлештә алып барырга Аллаһ Раббыбыз безгә насип ва мияссәр әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Май уса да якын арада бүйік жеңүнең 75 еллыгы уңайыннан бәйрәм чаралары парад та узар дип ышанабыз. Батырларга язылган хатларны алга табада укырбыз. Моның өчен безнең җиңү көндәлеге сәхифәсе бар. Аның албарчысы Динар Хабибуллина сезне сәламләргә әзер. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел тулуга багышланган сәхифәбезне дәвам итәбез. 14 май 1943 ел. Бөек Ватан сугышының 679 көне. Советлар Союзы мәгълүмат бюросы хәбәр итә. 14 май төнендә Кубаньда, Новороссийскидан төньяк көнчыгыштарак Совет армиясе гаскәрләре дошманга каршы утлы көрәш алып бара. Безнең авиация Баренц диңгезендә дошманның берничә транспортын батыра. Новороссийскидан төньяк көнчыгыштарак Кубаньда совет артиллеристлары һәм минометчылары дистәләгән дошман зотларын һәм блиндажларын җимерәләр. 5 орудие, 13 автомашинаны юк итәләр. Сугыш кирәк-яраклары складын шартлаталар. Совет армиясе гаскәрләре пулемет һәм залплар ярдәмендә 40 немец солдатын юк итә. Калган дошманнар артка чигенә башлый. 13 май көнне Кубаньда һава сугышларында зенит артиллериясе уты ярдәмендә 11 дошман самолеты бәреп төшерелә. Совет армиясе авиациясе югалтулар кичерми. Көнбатыш фронтында совет разведкасы отрядлары 100-гә якын немец солдат һәм офицерын юк итә. Безнең учучыларыбыз 40 тимер юл вагонын җимереп, дошманның 2 складын юк итәләр. Шулай ук Фокке-Вульф 190 алман очкычы бәреп төшерелә. Лисичанск районында безнең бүлекләр актив сугышчан хәрәкәтләр алып бара һәм үз позицияләрен ныгыталар. Дошман контратаканы башлый. Совет армиясе гаскәрләре каршылык күрсәтә. 400-гә якын немец солдаты һәм офицеры юк ителә. Соңгы сугышларда безнең бүлекчеләр дошманның 8 орудиясе, 42 пулеметы, 82 автоматы, 5 минометы, 250-дән артык винтовка һәм башка трофейларын кулга төшерә. Ростов-на-Дону шәһәреннән көнбатыштарак безнең артиллеристлар утлы каршылык күрсәтәләр. 100-дән артык йөкле арбаны юк итәләр. Алдагы видео язмабызда Чувашиянең Шыгырдан авылында гомер итүче Фәнис Алиев әтисе Хәбибулла Алиев турында сөйләр. Ул әтисе йөргән эзләрдән узган. Кайда гына йөртми язмыш адәм баласын. Чувашиянең Батыр районы Кече Шыгырдан авылында туып үскән Хәбибулла Алиевны 1940 елда Кызыл армия сафларына алалар һәм ерак көнчыгышка җибәрәләр. Сугыш башлангач, Маньчжурия чигендә полк мәктәбен тәмамлый һәм сугышның үзәгенә Таман ярымутрауына юнәлә. Кырымны азат иткәндә 2 тапкыр яралана, контузия ала, әмма иң авыры соңгы бәрелештә була. Инде Севастопольгә җиткәч. Инде соңгы бәрелешләре инде каты бәрелешләре шул Крым ярымы утравын азат иткәндә инде катнаша. Именно Сапунгара инде Сабын тауы дибез инде без аны татарча. Анда ул бик каты яралана, аның инде менә
сугышта язып барган блокноты бар. Без инде шуннан карап, аны инде Крым безгә Россиягә кайткач, яңадан ничектер инде әтинең сөйләгәннәре искә төште. Алар бик күп сөйләмиләр. Менә ул блокнот. Әнә шул яралануыннан соң аңга килгәч яза башлый аны Хәбибулла. 23 апрель туган көнендә. Һәм аны үлгән дип санаган көндә. Мондый каты ярадан соң исән калмыйлар дип, медсанбатта аны инде исәннәр исемлегеннән сызып аткан булалар. Пулесі күкіректен 1 сантиметр ерегістінен ұза. И қабырға арасынан ұза. Тәбіп боларақ мен аңлайым. Нечік тірі қалған ол. Әгер енді бүтен чәрі ұзған болса, ол тірізе қалмаған бұл еді. Яралары біраз җиләнгәч, кабат ерак көнчыгышка Япон сугышына җибәрәләр. Аннан кайткач, Нурзадә исемле кыз белән кавышып, 8 бала тәрбияләп үстерәләр. Нурзадә апаның бала чага авырлыкта үтә. Сугыш алдыннан әнисе вафат була. Әтисе белән абыйсы сугышка китә, 2 һәм 3 яшьлек сеңелләренә әни урынына 13 яшьлек Нурзадә кала. Хәбибулла абый да Нурзадә апа да бакыйлыкта инде. Аларның якты юлын балалары дәвам итә. Фәнис абый табиб, хәзер Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 3нче курсында да укып йөри икән. Әтисенең эзләре буенча Кырымда булып кайткан, быел да ул юлны кабатлый. Нәкъ менә шунда әтисенең Кызыл Йолдыз орденына тәкъдим ителгәнен, әмма ни өчендер аңа бирелмәвен белеп кайта ул. Казанда булучыларның бу рәсемнәрне күргәне бардыр. Фәнис абыйның улы Азат ясаган икән аларны. Бабасы туган илен азат иткән, ә оныгы шушы илне ямьләндерергә омтыла. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Татарстан Яңа гасыр каналы игълан иткән батырларга хат проектына килгән хатларны укуны дәвам итәбез. Бүген сезгә Казан шәһәреннән Алмаз Галәветдиновның бабасына язган хаттан өзекләр укырмын. Исәнме, кадерле Дәвәтием, Фәрәх Галәветдин улы Галәветдинов. Тыныч гомерем өчен зур рәхмәтемне белдереп, хатымны сиңа юллыйм. Синең җиңел булмаган язмышың турында әтиемнең хатирәләре аша беләм. Син фронтка 1941 елда киттең. Өеңдә хатының һәм 2 кызың калды. Икенче Белорус фронтында сугыштың. Яралану сәбәпле 1943 елда син туган авылыңа әйләнеп кайттың. Ләкин яралануга карамастан фронтка ярдәм итүне дәвам иткәнсең. Чиләбе шәһәре трактор заводында хезмәт иттең. Медальләргә, орденнарга лайык булдың. Әтием әйтүенчә, сугыш турында син аз сөйләдең. Ләкин үз күзең белән күргән янып беткән авылларның һәм җимерелгән шәһәрләрнең атамаларын гомерең буе исеңдә тоттың. Исән калсам, ишле гаиләм булыр дип фронтта хыялланган идең. Хыялың тормышка ашты. Сугыштан соң тагын 2 кызың һәм 8 улың тудылар. Балаларың үсте, оныкларың туды. Күп балаларың һәм оныкларың Рәсәйнең төрле төбәкләрендә гомер итәләр. Яратабыз сине, Дәвәтием. Җиңү өчен чиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Барлык сугыш каһарманнары алдында баш иябез. Ачы язмыш бабаларыбызны сынаган, алар турындагы истәлекләр мәңгелеккә безнең йөрәкләрдә. Киләсе күрешүләргә кадәр сау булыгыз. Динара бик зур рәхмәт, сәхифәң дәвамлы булсын. Композитор Рәшит Кәлимуллин баянда «Священная война» маршын уйнап, видеога төшереп, шул рәвешле башкаларны да флешмобта катнашырга чакырды. Рәшит Кәлимуллин сәнгать әһелләрен һәм барлык кешеләрне төрле уен коралларындамы уйнапмы, шигырь җыр беләнме, сугыш чорында яңгыраган әсәрләребезне искә төшерергәндәде. Хәзер ул тагын бер иҗади идеясына кушылуны сорый, бу юлы рояльдә ул татар халык көйләрен уйный.
Рәхмәт бик зур. Татар халык көйләрен сез дә төрле уен коралларында башкара аласыз һәм аны акция буларак социаль челтәрләрдә чыгара аласыз. Бу 2020 елны язын күпләр бик озак оныта алмас. Ул безгә таҗлы вирус, изоляция, идән уку, идән эшләү кебек төшенчәләр белән килеп керде. Роберт Миннулин тынышлыкның туган көне. Минем бабам орденнарын, медальләрен тақты бүген. Ялт итеп тора алар. Шуңа күрә якты бүген. Бүген бигрәк егетләрчә, солдатларча атлый бабам. Бабам белән җитәкләшеп, мин парадка бүген барам. Җиңүчеләр кебек итеп атлыйм мин дә, атлый ул да. Син батыр дим мин бабама. Син батыр дип мактый ул да. Ул иң батыр солдат булган. Мин дә солдат булачакмын. Бабам тыныч ял итсен, ир чигендә торачакмын. Бер шылмагыз үсеп җитә. Батырларның оныклары, бабайларның батырлыгын бер малай да онытмады. Иртә тусам мин үзем дә бабам кебек булыр идем. Тынычлыкның туган көнен бәйрәм итә бүген иле. Менә шулай өйдән укыганда хәтта иҗатка да вакыт күбрәк кала икән. Бу көннәрдә Татарстанда гына түгел, илебезнең бик күп төбәкләрендә яшәүче сугыш һәм тыл ветераннары, сугыш чоры балалары да республикабыз президентының котлау хатлары, телеграммалар алалар. Аларны төбәкләрдә эшләүче җирле автономия вәкилләре бүләкләр әзерләп, ветераннарның өйләренә илтеп тапшыралар. Мондый котлауларны Ульяновск өлкәсендә 108 сугыш һәм тыл ветераны алачак. Теманы үз хәбәрчебез Рамис Сафин дәвам итә. Ульяновск өлкәсенең татар милли мәдәни автономиясе активистлары шәһәрдә һәм өлкә авыл районнарында яшәүче сугыш һәм тыл ветераннарына котлау хатлары, күчтәнәчләре әзерләү белән мәшгуль. Карантин булганлыктан алар районнарда эшләүче җирле автономия вәкилләре аша исемлекләр барлап, Татарстан президенты котлауларын һәм бүләкләр таратуны оештырганнар. Мин только бәйрәмгә генә түгел. Мин бит аларга узып барганда булай көнне дә нинди бәйрәм үзгәләр булса да айт көннәрендә хәлләрен белеп, обязательно кирип чыгам, шалтыратам телефон белән. Инде зур еллардан бирле иганәчелек белән шөгыльләнүче Ульян шәһәр думасы депутаты Рамил Абитов үз районында яшәүче сугыш һәм тыл ветераннарының кайда торганын гына түгел, аларның исем фамилияләрен, нинди фатирда яшәүләренә кадәр белеп тора. Шуңа күрә дә аны һәр йортта да үз балалары кебек якын итеп каршы алалар. Алисяпа! Михаил! Рамил килде. Бүген Рамил үзе җитәкли торган татар автономиясеннән 87 яшьлек тыл ветераны Алияпа Җәләлдиновага бик күп күчтәнәчләр белән бергә Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановтан котлау хатында китергән. Казаннан ерак торсак та, рәхмәт президент безне онытмый. Тыйынманы карыйм. Көн дәвамында дистәләгән фатирга кереп котлаулар һәм бүләкләр таратканда мондый рәхмәт сүзләрен бик күп ишетергә туры килде. 50 елга якын хезмәт стажы булган хезмәт ветераны Зәйтүнә Памурасова мондый бүләкләрне изге Рамазан ае барганда карантин көннәрендә алу бигрәк тә йөрәкне җылыта, үзеңне онытмауларын тыеп күңел йомшарады. Рөстәм Нургалиевичка бик зур рәхмәт, безне исенә алу өчен. Без читтә яшәсәк тә, без татарлар онытмыйсыз. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Әмма хәзер без шәһәребезнең Идел аръягы районында. Бирдә дә татар җәмәгатьчелеге сугыш һәм тыл ветераннарына бүләкләр тарату белән мәшгуль. Бүген көндә инде почти һәр көнне өләшәбез менә 10 кеше, 15 кешегә, мохтаҗларга, менә инвалидларга. Ульян шәһәренең Идел аръягы районы татар автономиясе рәисе, актив җәмәгать эшлеклесе Рафаэль Нәҗметдинов эшмәкәр дуслары ярдәмендә алынган мондый бүләкләрне бәйрәм көннәрендә генә түгел, ел дәвамында сугыш һәм тыл ветераннарына, мохтаҗларга тарата. 48 семья бар безнең яңа шәһәрдә, инвалидларында үдә торган инвалидлар балаларының. Алар инде иртәгә Алла тәсә киләләр безгә, мәчеткә, аларга кутлап калдырдым. Әлбәттә инде өлкәннәр янына кергәч, алар балачак яшьле хатирәләр белән дә уртаклаша. Тулы шәһәрендә туып үскән Рәшит агага сугыш башланганда нибары 4 яшь кенә булса да, ул үзләрен немецларның Германиягә зату мизгелләрен әлдә хәтердә калдырган. Безне тәсәдиләр стройга, шул немецлар, бөтенесе диялар инде ниләрне эшләп отправить нигә, Германиягә.
Вот. И киттик, алып киттеләр безне под конвоем. Вот. И юлдаш инде мин уже арыдым, уже бара алмыйм, и мине берсе кулга алды, кулына конвой. Конвой. Да. А икенчесе нитә штык белән күрсәтә. Что несешь, дескать, не. Давай аны нитәбез. Әнә монданың бу насыллар инде. Хезмәт ветераны Нияз абый Сәләхиев исә үзенең туган ягы Буа районы Нурлат авылында бик җиңү көне 9 майны ничек каршы алуларын бик еш искә төшерәм. Ул чакта әтиләре сугыш кырында ятып калган дусларымны кызганып әлдә елап алам ди. Бөтен халык урамга чабышып чыктылар. Кайсы җылы, кайсы акыры, кайсы көлә, кайсы значит менә шулай итеп ул бәйрәмне, значит ул көнне бик ул хәтердә калды. Бу көннәрдә Татарстан президенты котлауларын һәм бүләкләр тарату өлкәнең һәр районында да оештырылган. Чөнки аларны 9 майга кадәр хуҗаларына илтеп җиткерү безнең буынның ветераннарга булган хөрмәт һәм ихтирамның бер чагылышы бит. Бу видеоязмадан соң тагын бер каһарманыбызның тарихын бәян итәсебез килә. Яу кырында ятып калган Кәримулла бабайым. Исәнме дип эндәшәм сиңа. Мин сине бер тапкырда күрмәгән, синең турында әтиәнием, әби бабайым сөйләгәннәрдән, фотоңнан күреп белгән Айрат оныгың яза. Хәер, Дәү бабай сине бабайым үзе дә хәтерләми инде. Син сугышка киткәндә аңа 3 кенә яшь була. Авыру әниең, 3 кечкенә улың белән Рабига әби сине озатып калган. Синнән ни бары бер хат алып кала әби. Анда Тверь өлкәсендә 359-нчы укчы дивизиясендә хезмәт итүен язган булгансың, Дәү бабай. 1942 елның февралендә синең хәбәрсез югалуың турында хат килә. Ниләр кичергәнен әби үзе генә белгәндер. Шулай да үзе үлгәнче сине көткән ул. Үлмәгәндер. Аның кебек кешеләр үләргә тиеш түгел дип әйтә торган була ул улларына. Дәү бабайым, син бик мөлаем, шаян, кыю, тәвәккәл кеше булгансың. Ни тотсаң, шуны эшли белгәнсең диләр. Шуңа ышанмагандыр әби синең хәбәрсез югалганыңа. 2006 елда Мәскәүдәге Исток эзләнү отрядыннан хат килеп төшә. Анда Тверь өлкәсе Ржев районы Соломина авылы янында туганнар каберлеге табылуы, бер солдат киеменең түш кисәсеннән медальон чыгуы, ә ул медальонда синең үз кулың белән язылган адресың булуы хәбәр ителә, Дәү бабайым. 67 яшенә җитеп сине бер тапкырда күрмәгән, үзе 3 бала атасы, 5 онык бабасы булган Тәлгать бабайым ниләр кичерде икән? Командирның шакыруы буенча барып, синең кайда күмелгәнеңне күреп кайттылар алар әтием белән. Мин синең белән шиксез горурланам, Дәү бабайым. Мин генә түгел, барыбыз да горурланабыз. 29 яшеңдә туган илеңне, газизләреңне саклап, яклап, батырларча һәлак булгансың. Хәзер ил көннәребез тыныч, якыннарыбыз янәшә бездә. Син дә безнең белән горурланырлык итеп, тырышып укырга, хезмәт өйрәнергә, туган илебезне якларлык егетләр булып үсәргә кирәк. Миңа әле 8 генә яшь. 1-нче сыйныфта гына укыйм. Бу хатны да әнием белән яздык. Олы Әтнә урта мәктәбендә белем алам. Мин дә 2 абыем да синең йөзеңә кызыллык китермәбез, Дәү бабам. Әтнә районы Дусым авылы Айрат Хабибуллин. Без барыгызны да яратып карыйбыз, тыңлыйбыз, көтеп алабыз, исән-сау эшләгез, игелекле хезмәтегездә уңышлар телибез дип безгә дә изге теләкләрен юллаганнар. Әйе, батырларга язылган хатларның берсе булды бу. Без һава торышы белән танышыйк. Тургай, уен коралы, балалар, Руслан Габитов, буларның барысында бүген 1000 сандыгы сәхфәсендә җыеп сезгә тәкъдим итәбез. Иң кызыгы нәтиҗәдә бик матур көй килеп чыгарга тиеш. Хәерле сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучылар. Исәнмесез, халык авыз иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучылар. Без менә шушы идәге форматта милли уен кораллары белән танышуны дәвам итәрбез. Һәм традиция буенча мин сезгә табышмак әйтәм, ә сез шуңа җавап эзләрсез. Ихтибар. Бер кошым бар, тынмый, агачка оя кырмый. Өе җирдә, җыры күктә. Нәрсә турында сүз бара? Дөрес әйттегез. Сүз Тургай турында сүз бара. Сез әйтерсез, ни өчен Тургай? Сәхифә бит, халык уен кораллары турында. Әйе, чыннан да Тургайлар дигән уен коралы бар. Әйдәгез, танышып китик. Карагыз әле, монда Тургайлар жавырын китеп язылган. Бу тартма эчендә Тургайлар. Папка эчендә.
Менә карагыз әле. Бу кыскача гына сөйләп китим. Бу уен коралын уйлап чыгарды профессиональ музыкант, музыка укытучысы, курайлар укытучысы һәм шулай ук курайлар ясаучы оста Рафаэль абый Гайзетдинов. Ни өчен тургайлар исеме кушты? Чөнки тургайлар бер кашанда үзләре генә очмый, алар төркем һавада очалар һәм сайрыйлар. Шуңа күрә тургайлар. Күрәсез? Менә берсен алдым. Бу тургайның тишекләре юк. Күрәсезме? Һәм шуңа күрә анда бер генә тавыш чыгарга була, бер генә нота. Беренчесе булды. Икенчесе, өченчесе һәм шулай һәрберсен алыштырып уйнаганда көй чыгарырга була. Сез аңлагансыздыр инде, бу уен коралында бер генә кеше уйный алмый. Моның өчен төркем кирәк. Һәм бу уен коралы бик нык файдалы, бик нык кирәк бакчаларда, балалар өчен, балаларның музыка сәләтен үстерер өчен, төркемдә уйнау өчен һәм сәламәтлекне арттырыр өчен бик нык кирәкле әсбәп дип саныйм. Бу уен коралында мин үзем генә уйный алмыйм, шуңа күрә мин тәкъдим итәм видео язманы карап китәргә. Матур бит дуслар. Халык иҗатында шундый акыллы сүзләр бар. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Әйдәгез дуслар, үткәнне барлыйк, саклыйк һәм киләсе буынга тапшырыйк. Киләсе очрашуларга кадәр. Пандемия вакытында бөтен дөнья буенча җәмәгать транспортлары бушап калды. Шул исәптән метроларда. Моннан берничә ай элек кенә метрополитеннарда тормыш гөрләп тора иде. Ә хәзер вагонда берничә кеше. Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шәймуллина элекеге тормышны искә төшереп, вагоннарны берничә мизгелгә тутырырга булды. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген мин сезне җир асты дөньясы метрога чакырам. Алдан кисәтәм әлеге сәяхәтебездә урыны белән караңгы, суык, әмма бик мавыктыргыч булачак. Сез әзерме? Киттек. Сәяхәтебезнең беренче пункты Лондон Андеграунд. Ул дөньядагы беренче метрополитен. Моннан 157 ел элек 1863 елда эшли башлаган. Бу вакытта җир өстендәге транспорт әллә нинди төрләре белән аерылмый. Дөньяда башлыча җигелгән ат, арбалар да хәрәкәт иткәннәр. Гаҗәп бит. 1863 елда Лондондагы метроның нибары 7 станциясе була. Бүген аларның саны 270-кә тигез. Тәүлегенә әлеге метро аша 3 миллионнан артык кеше үтә. Без дә Бөекбритания башкаласының җир асты юлларына күз салыйк. Сак булыгыз, ишекләр ябыла, киләсе тукталыш Токио каласы. Әлеге шәһәрнең метросы үзенең тыгызлыгы белән дан тота. Әгәр дә сез вагон эчендә икән, бераз кысылырга туры килер. Юк икән, вагонга этеп кертүче метро хезмәткәрләрен, әсияләрне эзләгез. Алар ярдәме белән барасы җирегезгә һич шиксез соңга калмассыз. 黄色い線までお下がりください。ご乗車にご協力お願いいたします。
おはようございます。吉町に到着です。ご乗車になりましたら車両中ほどまでお進みください。ご協力をお願いいたします。また左右空いているドアからのご乗車にご協力をお願いいたします。Хәзер инде тирән сулыш алып дөньяның иң матур метрополитены белән танышырга әзерләнегез. Юлыбыз Швецияның Стокгольм шәһәренә барып тоташыр. Биредә булырга туры килсә, шундук метрога төшегез, чөнки биредә һәрбер станция, галерея, музей залларына тең. Метроны Стокгольмда 1950 елда төзи башлаганнар. Экономия максатыннан аның диварларын штукатурламаска булалар. Сорылыкны бетерү өчен станцияләрне төрле төскә буялар, рәсемнәр ясап бизиләр. Әлеге метро заманча рәссамнәрнең иҗат мәйданы, биредә еш кына күргәзмәләр оештыралар икән. Мәскәү метрополитены үз эшен 1935 елның 15 маенда башлап җибәрә. Беренче поезд Сокольники станциясеннән кузгалып китә. Ул вакытта билет бәясе нибары 50 тиен торган. Тик аны алдагы 35 минутта гына кулланып булган. Метроның тышкы кыяфәтен алдан кайгыртканнар. Сталин указы буенча станциялар Совет иленең казанышларын, байлыгын күрсәтергә тиеш була. Шуңа да аларның бизәлеше купшы. Мәрмәр диварлар, сыннар, картина, мозаикалар, кыскасы гади метро станциясе түгел. Үзенә күрә бер зур музей ул. Шуның белән дөньяның иң кызыклы андеграундлары буенча сәяхәтебез тамам. Кызык дөнья платформасын сайлаганыгыз өчен рәхмәт. Битлек һәм перчаткаларыгызны киеп, юлыгызны дәвам итегез. Көнегез уңышлы үтсен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Бүген 14 май, сезне кабат манзара тапшыруында сәламлейбез. Саулармысыз, яңгырлы, кояшлы көннәр зур эшләр башкарырга этәргеч булсын. Безнең бабайлар авылыбызга нигез салган вакытта менә шушы матур табигатьле урын сайлаганнар. Балык Бистәсе районының югары Тегермәнлек авылындагы Былбыл чишмәсе тарихы белән танышырбыз. Biz sizin белән бүген бик тәмле һәм тиз әзерләнә торган ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә катлы камыр кирәк булыр, ит тарткыш аша чыккан ит, йомырка, яшел тәмләткечләр, укроп белән петрушка алдым инде, тыз һәм борыш. Тузганак болын чәчәге генә түгел, шифалы үсемлек. Аның файдалы үзенчәлекләре турында хәбәрчебез сөйләр. Бу сыңгайда күпләр эшләрен бик юксынды. Ниһаять, инде 12 майдан соң тормышыбыз үз көенә кайта башлады кебек. Димәк, хәзер яңгыраячак җыр бик актуаль булачак. Рус теленнән алынган живой звук дигән төшенчәне күп очракта тере тавыш дип тәрҗемә итәбез. Моның дөреслеккә туры килмәвен филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин искәртер. Тормышта шулай килеп чыга, бер генә халык та үзенең җирендә айрым гына яши алмый. Анда төрле кавымнар, төрле халыклар була һәм әлбәттә инде төрле телләр. Безнең Татарстаныбызда да татарлардан тыш Мари, Удмурт,
Мордва туганнарыбыз, чуашлар бар шулай бит. Әлбәттә инде руслар да яши. Һәм бик куанычлы хәл, мордвалар, марилар, утмуртлар, чуашлар татар телен шактый яхшы беләләр. Без дә инде хәлдән килгәнчә аларның телләрендә сөйләшергә тырышабыз. Һәм руслар арасында да шушы телләрне белүчеләр, өйрәнергә омтылучылар күзәтелә. Ягъни тел алмашып яшәү ул инде гадәти хәл. Әлбәттә, мондый хәлдә бер телдән икенче телгә нинди булса сүз тизмәләрен, гыйбарәләрне шул телдәгечә тәрҗемә итеп сөйләшү дә күзәтелә. Менә кайбер мисаллар гына. Руслар живые цветы диләр. Бездә аны тере чәчәкләр дип әйтү ничектер гадәткә кереп бара. Булай әйтү дөрес түгел. Шын чәчәкләр дияргә кирәк. Табигый чәчәкләр дияргә кирәк. Яки живой звукны да тере тавыш дип түгел, үз тавышың дип әйтергә кирәк. Руслар жирные буквы дип әйтәләр. Һәм алардан ияреп симез хәрефләр дип татарча әйтүдә гадәткә кереп бара. Бу да инде чын мәгънәсендә дөрес түгел. Руслардагы глубокая благодарность дигән сүз тизмәне дә бездә тирән рәхмәт әйтү дип яңгырату бар. Дөрес әйтелеше зур рәхмәт. Димәк, мондый сүз тизмәләрне, тәгъбирләрне бу телдән икенче телгә күчереп сөйләшкән вакытта андагы сүзләрне турыдан-туры мәгънәсендә түгел, бәлки гомуми мәгънәсеннән чыгып кулланырга кирәк. Моңа игътибарлы булсак иде. Тузганак чәчәк аткан вакыт бүген һәр уңган хуҗабикә тузганак кайнатмасы ясап калырга ашыга. Аның рецептлары белән интернет тулган, ә без аның файдалы якларын күрсәтергә булдык. Шуны гына истән чыгармагыз. Тузганак кайнатмасын аз-азлап 1-2 кашык кына ашарга ярый. Шәй белән берничә кашык ашаганда зыяны булмаячак. Бала чактан таныш бу сары чәчәкләр болын бизәге генә түгел, шифалы даруда. Тузганакның файдасын борынгы заманнарда ук ачыклаганнар. Төрле халыклар аны ризыкка да кушкан, кайнатма, хәтта шәраб ясаганнар. Икенче бөтен дөнья сугышында да киптерелгән тузганак тамырлары немецларга кәһвәне алыштырган. Тузганаклар билгеле бер биологик ритмга буйсынып яши. Чәчәкләр төгәл иртәнге 6-да ачылып, төгәл көндезге 3-тә ябыла. Шулай ук алар һава дымлылыгына да сизгер. Көн болытлы булса, чәчәкләр серкәне дымнан саклап ябыла. Файдасын күрер өчен тузганакны юлдан ерак, чиста җирдә җыярга кирәк. Халык медицинасында бу сары чәчәкләр ярдәмендә гепатит, холецистит, гастрит кебек авыруларны дәвалыйлар. Тузганакны аппетитны күтәрү, ашказан эшчәнлеген яхшырту өчен дә кулланалар. Кояш төсендәге бу чәчәкләрдән сихәтле бал ясарга мөмкин. Файдалы сыйфатлары буенча ул умарта корты балынан да калышмый. Аны ясар өчен тузганакның сары чәчәкләрен шикәр һәм лимон кушып кайнаталар. Бал организмны чыныктыру сыйфатына ия. Аны чәйгә салып эчәргә дә көненә бер чәй кашыгы кабырга да мөмкин. Тузганак салкын тиюне тиз бетерә, ютәлдән, ангинадан коткара. Сары чәчәкләрдән гүзәл затлар яратып файдалана. Тузганак тимгел, сызлавык чыгу, экзема кебек тире авыруларын дәвалый. Сабагында булган сөтне электән үк бичәләргә тидергәннәр. Тузганакның чәчәкләреннән ясалган төнәтмә ярдәмендә сипкелләрне, пигмент тапларны агарталар. Тузганакта А витамины күп булганга, ул күз авыруларын дәвалау өчен дә килешә. Тузганаклы болыннарда ял итүе дә үзен итера. Юкка гына электән үк аңардан тәкыя үреп йөрмәгәннәр. Сез дә бу шифалы үсемлекнең файдасын күрегез. Шаян ТВ каналы безне үз изоляциядә дә сөендерде, бу эшләрне алар дәвам да итә. Онлайн тормыш аларга да үтеп кирде. Моны сез үзегез дә сизгәнсездер.
Сәлам, дуслар! Шаян ТВ каналында телевизион блогерлар мәктәбе үз эшен онлайн рәвештә дәвам итә. Кемнең блогерларның сиренә төшенәсе килә, безгә кушылыгыз. Яшь блогерлар мәктәбе 2018 елдан бирле актив эшләп килә. 20гә якын алып баручы, шулай ук республикабызның төрле районнарыннан актив балалар да безгә кушылды. Яңа гасыр телерадио компаниясының генераль директоры Илшат Юнус улы Әминов безнең блогерлар белән тыгыз элемтәдә. Һәрбер эшне күзәтеп, үзенең киңәшләрен биреп тора. Чынлап та, блогер вакыйганың үзәгендә кайный. Кайчан карама, телефон яки фотоаппаратын кулга алган, төшерә, монтажлый, кыскасы заман белән бергә атлый. Бу өлкәдә уңышка ирешү өчен кызыксынучан булырга, күп укырга, видеоларны дөрес ракурслар кулланып төшерергә кирәк. Алдан темаларны уйлап, план төзеп куюы да мөһим. Юмор һәм креативлык турында да онытмагыз. Без сезгә онлайн дәресләр биреп, телевидение дөньясының серләрен ачырбыз. Шаян ТВ каналының Instagram аккаунтында туры эфирларда киңәшләр бирербез. Онлайн дәресләрдә сез күренекле блогерлар, телевизион алып баручылар, журналистлар белән дәресләрдә үзегезгә бик күп кызыклы мәгълүматлар алачаксыз. 11 май көнне туры эфирда Татарлар программасының алып баручысы Роза Адиатуллина ничек матур әдәби телдә сөйләргә дип исемләнгән онлайн дәрес уздырды. 12 май көнне видеоязмаларны ничек кызыклы итеп төшерергә. Шаян ТВ каналының төп контент редакторы Рүзәл Әхмәдиев онлайн остахана уздырды. Сез дә әлеге эфирларда катнашып, үзегезне кызыксындырган сорауларны бирә аласыз. Туры эфирда узган дәресләр Шаян ТВ каналының Instagram аккаунтында бер тәүлеккә саклана. Безнең яңалыклар артыннан күзәтеп барыгыз. Шулай ук безнең социаль челтәрләрдә узган бәйгеләрдә катнашыгыз. Шаян ТВ каналыннан истәлекле бүләкләр отыгыз. Шаян ТВ кара, булырсың шәп бала. Бала ник алдый, ник алдаша? Мөгаен ул бар әйберендә үзенчә эшләргә тырыша. Психолог киңәшләренә мөрәҗәгать итик. Аяз, бүлмәне кем шулай туздырды? Апа. Менә безне балалар еш кына шушлай алдый. Кай вакытта фантазияга бирелеп китеп, әллә нәрсәләр уйлап та чыгарырга мөмкин. Менә бу очракта нишләргә? Баланы тыергамы, ырышыргамы, әллә матур итеп утырып сөйләшергәме? Психолог киңәш бирә. Дөньяда һич алдамаган кеше юктыр. Аеруча балалар төрле юк-бар уйлап чыгарырга ярата. Алар алдый башласа, әти-әниләре борчыла башлый, күңелләре төшә. Бу гадәт көчәймәсме? Ни өчен ул алдый? Иң беренче алдауның механизмы турында сөйләсем килә. Алдау өчен күз алдында ике әйберне тотырга кирәк. Ул беренчедән дөреслекне, һәм икенче яктан алдауны. Шундый икеләтә шундый бер рәсем булырга тиеш, баланың алдында каршысында. Һәм эш шунда ки, баланың баш мие 5-7 яшенә катлык каядыр бу ике рәсемне бер юлы башында тота алмый. Күз алдында тота алмый. Һәм шунлыктан 5-7 яшькә хәтлек балалар алдый алмый. Аларның алдаулары алар өчен дөреслек кебек. Алар менә әйтәләр, мин бүген оча торган эт күрдем дип. Алар өчен ул чынбарлык кебек инде, чынбарлыкта күргән кебек. Алдауның сәбәпләре күп төрле. Иң беренчесе ул әлбәттә җәзадан курку. Күп очракта балалар мондый адымга аклану, күңелсез хәлдән чыгу өчен бара. 5-7 яшендә бала инде әкренләп кешенең реакцияләрен фаразлый башлый. Мин булай дип әйтсәм, кеше менә шулай җавап бирергә мөмкин. Менә булай әйтсәм, кеше башкача реакция бирергә мөмкин дип бала моны аңлый башлый. Һәм ул экспериментлар куя башлый бу вакытта, алдалый башлый. Менә мин шулай әйтсәм, әни, әти нинди реакция бирер микән? Алар ничек миңа җавап кайтарыр микән дип. Һәм монда мөһим ата-ананың тыныч булуы, һәм баланы теге син нишләп, син шулай эшләдең, нишләп алдыйсың? Чөнки дөрестән дә бу бик рәхәт хисләр түгел. Күңелне төшерә, кәефне төшерә ата-ананың баланың алдавын күргәч, инде ишеткәч. Күп сабыйлар үзләренә игътибар җәлеп итү өчен ялганлый башлый. Зуррак балалар бу рәвешле үзләренең мөстәкыйльлеген күрсәтергә тырышалар. Янәсе мин инде зур, әти-әнигә нәрсә әйтергә кирәклеген беләм. Бәлкем бала үз-үзенә ышанычын күтәрергә телидер, менә шушындый алдау белән. Монда нәрсә әйтәсем килә? Монда иң мөһиме шул сәбәпне табу. Алдау белән эш итү, ул теге шуп утаганда яфракларын гына үзгәләү кебек инде. Безгә тамырын табырга кирәк, тамыры белән үзергә кирәк инде. Бу гамәлнең, бу эшнең тамырын табырга кирәк.
Һәм менә бу тамырын табыр өчен бала белән җылы мөнәсәбәтләрдә булу мөһим. Иң мөһиме, бала белән уртак телне табарга. Эшне ырышудан түгел, җайлап сөйләшүдән башлагыз. Рамазан айында ифтар табыннарын әзерләүгә икеләтә җаваплы карыйсың, чөнки якыннарыңны тәмледән-тәмле ризыклар белән сөендерәсе килә. Бу очракта киләсе сюжет сезне һич шиксез сөендерер дип уйлыйбыз. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән бүген бик тәмле һәм тиз әзерләнә торган ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә катлы камыр кирәк булыр, ит тарткыш аша чыккан ит, йомырка, яшел тәмләткечләр, укроп белән петрушка алдым инде, тыз һәм борыш һәм теләк кирәк булачак. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче иттереп без фарш әзерләүдән башлыйбыз. Фарш өчен инде бүген мин менә итне шулай ит тарткыш аша чыгарып, суган белән бергә кушып чыгардым. Алдан әзерләп куйдым. Һәм без хәзер анда яшел тәмләткечләр салабыз. Бүген инде мин аңа укроп салам. Петрушка яфраклары салам. Мичне 180 градуска кадәр җылытырга куйдым. Бик җиңел әзерләнә торган ризык. Менә шулай яшел тәмләткечләрен турадык. Теләге булган кеше сарымсак та салып җибәрә ала. Мин дә салыйм әле сарымсакны. Тыз истибез. Һәм инде яңа гына тиелгән борышта өстәп җибәрик әле. Фаршыбызны әйбәтләп болгатабыз. Әгәр инде фаршка сыйыр ите булмаса, тауык итеннән ясасагыз да ярый. Менә инде безнең хәзер камырыбызга вакыт җитте. Табага, кунатактага әз генә ын сибеп җибәрәбез. Һәм инде катлы камырыбызны җәябез. Менә шулай инде без камырыбызны җәйдек. Хәзер анда әзер фаршыбызны салабыз. Менә шулай без инде фаршыбызны җәйеп чыктык. Әзрәк кенә бу 1 сантиметр шулай калдырабыз. Фаршны салып бетермибез. Хәзер инде әкрен генә без аны рулет итеп төрәбез. Менә шулай. Һәм инде безнең камырыбыз ашылып китмәсен өчен без лизон ясыйбыз. Лизон инде ул йомырка. Biz аны тугалыйбыз. Һәм менә бу камырыбыз бер-берсенә ябышсын өчен без аны әз генә шулай майлап җибәрәбез йомырка белән. Менә шулай камыр ризыкларын пешергәндә, хәзер инде безнең шундай пергаментный кәгазь бар, шуны кулланабыз. Һәм камырыбызны 4 сантиметрлар калдырып кисәбез. Менә шулай. Һәм әзерләнгән пергамент өстенә шулай камырыбызны куеп барабыз. Менә шундай әзер рулетларыбызны 15-20 минутка 180 градуслы мичкә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһка тапшырдык. Көтәсе генә калды. Менә инде тәмле исләрен чыгарып, безнең ризыгыбыз әзер булды. Менә шулай. Biz инде аны каймак белән бирәбез. Һәм өстенә каймак салабыз. Менә шулай. Менә хөрмәтле тамашачыларым,
Тырышкан табар, ташка кадак кагарды. Менә шулай тырыша шундый тәмле рулетыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Озын, матур гомерләр телим мин сезгә. Лимонның туган җирен галимнәр якынча Хималай тауының итәгендә дип фаразлыйлар. Бу җимеш Европа һәм Азияны бик озак вакыт гизеп йөргәннән соң 17нче гасырда Россиягә дә килеп җитә. Аның агачын Мәскәүгә Голландиядан алып кайтып утырталар. Тора-бара Алпавыт утрауларында да лимон үстерү модага керә. Аны гадәттә өйдә үстерәләр, ә менә фатирда үсүче лаймны әле күргән юк. Лаймны еш кына лимон гибриды дип уйлыйлар, ләкин бу алай түгел. Лайм әфлисун, мандарин кебек шул ук цитруслар вәкиле. Ә файдасы буенча лимоннан да шифалырак. Лайм йөрәк һәм кан тамырлары авырларын кичектерә. С витамины күп булганга әлеге җимешне гүзәл туташлар аеруча ярата. Лайм тирене яшәртә, сәламәтләндерә, коллаген барлыкка китерергә ярдәм итә. Лимон кебек үк лайм тропикларда үсә, ул җылы һәм дымлы һава ярата. Англия диңгезчеләре бу җимешне үзләре белән ерак сәяхәтләргә алган, чөнки лайм цинга авыруын кисәткән. Лаймның туган ягы Көньяк-Көнчыгыш Азия, Малайя архипелагы. Анда аны типис яки нипис дип атыйлар. Бүген лайм Һиндстан, Цейлон һәм башка тропик илләрдә үсә. Европага лаймны 13нче гасырда гарәпләр алып кайта. Лаймны шикелеш ашарга киңәш итәләр, чөнки пешергәндә ул 60%-ка якын аскорбин кислотасын югалта. Шулай да бу җимешне итле яки яшелчәле ризыклар пешергәндә файдаланалар. Лаймның үзенә генә хас үзенчәлекле тәме һәм хуш исе бар. Шуңа күрә ул кайбер салатларда, экзотик коктейльләрдә алыштыргысыз ингредиент. Лайм тешләргә файдалы кальций һәм фосфорга бай, ә органик кислоталар тешләрне агарту сыйфатына да ия. Лайм аппетитны көчәйтә, ашказан эшчәнлеген яхшырта, шул ук вакытта ул аз калорияле продукт. Лайм нерв системасына да уңай тәэсир итә, тынычландыра, кәефне күтәрә. Менә шундый шифалы җимеш, файдаланмый калмагыз. Киләсе видеозманы һәр барчабызга да карарга кирәк. Караган вакытта Субханалла сүзен әйтеп куярга онытмагыз. Субханалла. Апас районы Зур Булгайыр авылының үрнәк гаиләләренең берсе тормышлары белән канәгать, хезмәтләре белән горурлана, балалар дип яши. Шул вакытта гына үзеңне чын мәгънәсендә бәхетле итеп хис итәсеңдер. 7 дистәне тутырдык. Безнең кулдан тагын нәрсә килсен инде димиләр алар. Ә булдыра алган кадәр тырышабыз, балаларга булышабыз диләр. Без авыл туфрагына жаралган инде шулай. Авылда яшибез. Былтыргы 5 үгезебез бар. Быел 4 бузау, 3 сыер. 25 саурык. Бройлерлар алдык инде, алабыз барсын да, булмый бит алмыйча. Күчтәнәсенә дә кирәк, ашарга да гел сатып алып ашап булмый бит. 7нче сыйныфны бетергәч, Казанга юл тота ул. Тик авылсыз яши алмаячагын тиз аңлый. Кире туган ягына әйләнеп кайта. 14 яшендә менә шушы балалар кебек вакытта фермага сарык карага кердем. 12 ел сарык карадым, 22 ел сыер саудык. Шушы авыл егете Наил белән гаилә кырып җибәрәләр. Тырыш, җирне, хезмәтне ярата торган балалар тәрбияләп үстерәләр. Икесе читтә яшәсә, өчесе авылда төпләнеп калган. Бабай мине бер җиргә дә җибәрмәде, үзем әйбәт булгач, ул яхшы булгач, мин дә аңа чыктым. Ул 2нче класстан әтисе аның күнне хыятлар карыйдыр, шул вакыттан ул ат көтүе көтеп, гомере буе колхозда эшләп, менә шулай, икебез дә фермаларда эшләп яшәдек инде. Бакчалары иркен, яшелчәсен, җиләк җимешен үстерәләр, абзар тутырып тирлеген асрыйлар, умарталар тоталар. Эшләгән кеше ашлы була дигән фикердә алар. Бу йортка килен булып төшкәнемә 16 ел ди Алинә. Безнең ишектән юзага бер кайчан да элемгәне юк. Өйдә әти-әни булу безнең эштән кайсы гына вакытта кайтып кирсәбез, чәебез кайнаган, ашыбыз пешкән, балаларны каршы алучы бар. Без алар өчен тыныч. Менә шулай әти-әниләрен ылылап, ә яшьләргә ярдәм итеп тыйнак гомер кичерәләр Җамалиевлар. Тыйнак дип әйтеп бер дә ялгышмыйм. Гаилә башлыгы Наил абый хезмәт даны орденына ия. Гомере буе терлекчелектә эшләп ирешкән уңышлары өчен зурлаганнар аны. Унтылган ул жылдан бирле
Апас районының Ылы Булгайыр авылында 150-гә якын хуҗалык булып, анда 500-гә якын кеше гомер кичерә. Без сезне шул авылда яшәүче күркәм, үрнәк гаиләләрнең берсе белән таныштырдык. Кунакларыбыз белән әле дә онлайн интернет-телефон аша сөйләшүебезне дәвам итәбез. Бүгінгі қонағыбыз Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының директоры Илфир Якубов. Илфир әфәнде, алло, исәнмесез? Саулармысыз, ничек хәлләрегез? Хәерле иртәләр. Аллага шөкер, әйбәт хәлләребез. Театрның онлайн эшчәнлеге белән без бу үз изоляция вакытында танышып өлгердек. Театр инде онлайн эшчәнлек дигәч, ул сайтларга, төрле интернет чыганакларга үзенең спектакльләрен элде. Һәм артистлар белән төрле видео сюжетлар ясап, аны төрле сайтларда куйды. Ләкин театр тагы бер яңалык белән шаккаттырырга җыена, фестивальне онлайн рәвештә үткәрергә. Монсын ничек күз алдына китереп була? Әйе, шуннан да Алмаз бу елны шулай туры килде. Безнең бер ел фестиваль, икенче ел форум, белем алу форумы үтә. Һәм менә бу елныга туры килде, нәкъ менә белем алу форумы. Без аны уйладык тагын, апрель айында үз изоляция вакытында эшләүебезне күрдек, һәм ярты театр инде үз изоляция вакытында ерактан эшләүгә күнегеп килә, һәм күнекте дә дип әйтеп була инде. Юк, күнекмәдек. Артистлардан башка әлбәттә инде артистларга тере тамашачы кирәк, әлбәттә. Әмма дә ләкин менә белем биргәндә, белем бирү буенча балалардагы бит инде мәктәпләр күчте бөтенесе дәгән ерактан торып укуга. Шулай итеп без дәгән форумны үткәрергә булдык. Һәм моны хупладылар барлык педагоглар, белем бирүчеләр. Алар төрле илләрдән, мәсәлән, Альшит Юрий, ул безнең Германиядән, Александр Пуч, ул безнең Колумбиядан, Богатай шәһәреннән алып барачак дәресләрен. Шулай ук Мәскәү, Питердан дагы педагогларыбыз бар. Бүгенге көндә регистрацияны без 10 майдан җибәрдек безнең Камал театр сайтында, анда проектлар дигән бүлеккә кереп, Нәүрүз форумга регистрация үтә алалар. Һәм регистрациядән соң һәр педагог үзенә укучыларын шулай ук карый, тикшерә. Аннан соң инде без 8 июньнән 17 июньгә кадәр бу форумны үткәрәчәкбез. Әлбәттә, элек ул безнең 14-нә хәтлек кенә иде, әмма дә ләкин менә бу ерактан торып уку ул көнгә 3 сәгать кенә була ала, чөнки җир шары зур һәм вакыт аермалылыгы да зур булганга күрә, барлык илләрдәгән барлык Россиянең регионнарыннан кушылган артистлар, җитәкчеләр укый алсын өчен без менә шундый карар кылдык 3 сәгать көнгә. Онлайн тамашалар үткәрү тәҗрибәсе сездә инде бар, мәсәлән, тантана, шулай ук онлайн үтте. Ә менә фестивальнең асылын беләсез килә, географиясын һәм спектакльләр шулай ук ничек күрсәтеләчәк, онлайнмы? Юк, бу спектакльләр бу чиракта күрсәтелмәячәк, чөнки бу форум белем алуына, монда күбрәк басым булачак белем алуга. Инде педагоглар үзләре тәкъдим иткән видео язмаларны һәр укучы аны үзләре карый алачаклар интернеттан. Монда инде без бирдек хукукны педагогларга, алар үзләре сайлап тәкъдим итәчәкләр видео язмалар. Шуңа күрә төрле илләр, төрле җирдән заявкалар килә. Бүгенге көндә регистрациядә 100-дән артык кеше инде бирде заявкаларын. Шуңа күрә театрлар, татар театрлары, Татарстандагы театрларга дагы игътибар итәсем килә һәм аларга дагы бу мәгълүматны җибәрдек. Беләм, аңлыйм, кемдер кайбер театрлар инде 1 июньнән отпускага китә, кайберләре инде 20 майдан китәчәкләр. Әмма дә ләкин бу отпускны файдалы иттереп, бер атнаны файдалы иттереп үткәрүләре бик әйбәт булыр иде дип уйлыйм. Тамашачыларыбыз дөрес аңласын өчен бер сорау борчый. Әлеге форумда кемнәр катнаша ала? Әлеге форумда катнаша алалар театр менеджерлары, администраторлары, артистлар, театрга бәйле булган кешеләр, чөнки без регистрация барганда анда белем нинди уку йортын тәмамланганын да билгеләп үтәргә кирәк.
Кайда эшләгәнеңне дә, стажыңны да язарга кирәк булачак. Шуннан дагын булачак отбор дип әйтегене сөйләп алу. Тамашачыларның бер чыган тагын бер сорау. Шәхсән үзем театр артисты булып сезнең кул астында эшләгәнгә күрә, бөтен тамашачы алдында сорыйм әле. Кайчан эшкә чыгабыз? Әйе. 12 майдан соң менә үз изоляциягә да үзгәрешләр кертелде. Театрны бу ничек булса да кагылдымы, юкмы? Театрдан кагылды, әйтеп киткәнемчә, инде без читтән торып эшләргә өйрәндек. Артистлардан башка, артистлар да моңа кушылды. Кайбер цехлар хәтта ачылдылар, яңа идеялар, яңа ысуллар таптылар, ерактан торып эшләүгә, әмма дә ләкин шул ук вакытта алар якын тамашачы белән чыгу мәсьәләсе, әлбәттә инде отпускыда беренче июньнән киткәч, июльнең урталарында безгә чыгарга туры киләчәк. Ничек ул вакытта була, ничек дип әйтим, эпидемиологический безнең хәләт шуннан чыгып инде алмаз, репетицияларны билгеләячәкбез. Бүгенге көндә Фәрит Рафкаевич Бикчентаев белән без сөйләшеп, әлбәттә инде маска киеп, перчатка киеп репетиция үткәрү ул бик үк үзегезгә үк комачаулаячак артистларга һәм иҗатка, кызганычка каршы бүгенге көндә тулы иҗат белән шөгыльләнергә мөмкинчелекләр юк. Безнең белән элемтәгә чыгып, безнең сорауларга җавап биргән өчен бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз һәм иншалла җәй айларыннан соң сезоннарны ачып тулы залларда күрешергә насыйп булсын. Амин, рәхмәт бик зур. Кунагыбыз белән саубуллашабыз. Дөнья яңалыкларына игътибар итик. Филләрне лаеклы ялга ничек озаталар? Пандемия чәчәк бәйләменә дә үзгәрешләр кертә. Булар хакында тулырак беләсегез килә икән, дөнья хәбәрләрен җиткерүче сәхифә дә тукталыйк, аны хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова алып бара. Буэнос-Айрес зоопаркында 25 ел яшәүче Мара атлы фил лаеклы ялга китә. Кадрларда күренгәнчә, хезмәткәрләр филне Бразилияның Мату-Гросо штатында урнашкан тыюлыкка озату белән мәшгуль. Тыюлыкка филне контейнерлы йөк машинасы илтеп куячак. Ул анда гомеренең соңгы көннәренә кадәр яшәячәк икән. Мара тумышы белән Һиндстаннан, иң элек ул Германиядә, аннан соң Көньяк Америкадагы циркларда эшләгән. 1995 елда суд карары нигезендә хайванны Буэнос-Айрес зоопаркына күчерәләр. Марага 2700 чакрым юл үтәсе булачак. Аңа хәзерге вакытта якынча 50-54 яшьләр чамасы. Филләрнең уртача гомер озынлыгы 75 ел тирәсе. Грециянең Салоники шәһәрендә яшәүче флорист Силис Манолис әниләр көне уңаеннан ясалган букетларга шәхси саклану чаралары тәкъдим итә. Бу перчатка, антисептик, салфетка һәм маскалар. Манолис сүзләренчә, таҗлы вирустан профилактика чарасы буларак, әлеге саклану чараларын алар букет эченә урнаштыра. Актуаль һәм үтә дә файдалы бүләк җирле халыкта бик популяр икән. Бүген фрилансерлар көнендә бит әле. Онлайн эш яклы булучылар бүгенге вазгыятькә иң тиз яраклаша алучылардыр мөгаен. Фрилансермы син, иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр эшләүче һөнәриясеме, иң мөһиме эшкә шатланып бару. Менә үзе белән тулысынча килешәм. Соңгы хәлләр безне эшкә шатланып барырга әтәрде. Хыялдагы эшләр, осталыгыбыз җитәрлек һөнәрләр насыйп булсын. Барыбызга да. 2 сәгать дәвамында сезнең белән Манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Луиз Закиров белән Алмаз Гәрәев иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Исән сау булыгыз. Һәм перчатка, битлек турында онытмагыз.